Тапшыруыбызны дәвам итеп экраннар алдына кабат Яңа Земница авылында менә инде 80 ел гомер кичерүче мөхтәрәм милләттәшебез Нурбикә Фәтхи кызы Саитованы чакырып алабыз. Онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан котлап, якыннары аңа бәйрәм иртәсе хәзерләгәннәр. Беренчеләрдән булып тормыш иптәше Алижан Исмаилович, кызы Надирә, оныклары Ләйсән һәм Айгөл язганнар. Минем яраткан хатыным, сөекле әниебез Яңа Земница авылында 80 ел элек дөньяга килгән. Бала чактан ук тәртипле гаиләдә үскән кызны әти-әнисе эшкә өйрәтә. Уңган кызга күзем төшеп ничек кенә булса да үземнеке итү хыялы белән яна башладым. Мәхәббәтем аңа карата шул кадәр көчле иде. Юлымда очраган бар киртәләрендә җиңеп чыга алам төсле тоелды. Әйләнешеп гаилә кырдык. Бер-бер артлы мәхәббәт җимешләребез балалар туды. Әниебез авылда төрле җирдә хезмәт куйды. Ул төзүчелек эшендә дә, колхозда да намуслы килеш эшләде. Шушыннан ук лаеклы ялуга да китте. Аның кулыннан килмәгән эше дә юктыр. Ул бик пөхтә, уңган, ару, тырыш, сабыр кеше безнеке. Башлаган эшен җиренә җиткерми туктамый. Без якыннары өчен ул кадерле хатын, иң яраткан әни дә, әби дә була белде. Мөмкинлек чыккан саен без әти-әниебез янына ешрак кайтырга тырышабыз. Әниебезнең хәер фатихасыннан башка тормышыбызны күз алды да алмыйбыз. Ул безгә бар яктан да үрнәк булды. Бар изге эшләрең, әҗер-савапларын ике дөньяда да биләргә язсын үзенә Раббым. Кадерле без, яраткан хатыным, газиз әнкәебез, сөекле бекәебез. Матур туган көнең белән чын күңелдән сине котлыйсыбыз килә. Һәм бары ихластан исәнлек, саулык, озын гомер телисебез килә. Әткәй белән алда да бер-берегезгә терәк булып, бер-берегезгә кирәк булып яшәгез. Без дә сезнең өчен гел куанып торыйк. Котлы булсын туган көнең, теләкләр яңгырасын. Күргән бар дустың, белешең, туганнарың сыклансын. Сыкланырлык кеше дә син, кайчак таңнар калабыз. Бар эштә дә бары синнән үрнәкне без алабыз. Армый-талмый эшләдең син, зарланмыйсың тормышка, вакытыңны уздырмыйсың һич заяга да бушка. Гомердә дә эзләмәдең олы-олы байлыкны, каршы ал син исәнлектә бүген килгән картлыкны. Барыбыз да яннарыңда булыйк картлык көнеңдә. Тыныч уссын, имин уссын синең ни бар төнеңдә. Сагынырлык хатны яздык, теләкләрне сайладык. Бары сиңа гына диеп, матур җырны юлладык. Кадерле Нурбикә Фәтхиевна, бар якыннарыгыз да бүген сезнең кәефегезнең күтәренке булуын телиләр. Без дә аларга кушылабыз һәм алар сайлаган җырны бүләккә юллыйбыз. Иң матур җырларны сайлап алып килдем. Эштә уңган шушы кулларыңны җылысында тыйдым кешемдә. Кулларыңа килем сәҗдә кылам. Рәхмәт әнкәй барысы İşimde Güvinəli əmgey kullarımdan Yaşırməşin zinkar uğruna Senin kullar jitəklərimi Məşəqətli durmuş yolunla Güvinəli əmgey Yaşırməşin zinkar uğruna Senin kullar jitəklərimi Məşəqətli durmuş yoluna Tırmış dilimi gelsin yalğız kağır Acıtkandır indi kullarım Kullarına yal verirge diye Üz
Bizim җитте әнкәй куллары. Яшермәші зинкар улыңа. Синең куллар җитәкләре мине. Мәшәкатьле колхоз юлына. Үбинәле әнкәй кулларыңа. Яшермәші зинкар биргесеңдә. Kullar җитәкләре мине. Мәшәкатьле чыгымдыр юлына. Бу җырны 4 ел элек язган идем. 30 ел Даяркадасы сагышы булып чыган Галия ханымга. Ул минем әнием була. Минем әниемнән сезгә кайнар сәлам. Бүген ул әнием залда утыра. Әни басар. Рәхмәт сиңа, әни басар. Alkışlar sing'a. Tabgı bilmez ana kullarına. Yasınıydı kayıken bu yarga. Altın karı belen ul kaykelge. Senin isimini o yarga. Kuşamı gelenlerge geldi. Kuşamı geldi. Yaşırmәші зинкар улыңа. Синең куллар җитәкләре мине. Мәшәкатьле тормыш юлына. Үбинәле әнкәй кулларыңа. Яшырмәші зинкар улыңа. Kullar җитәкләре мине. Мәшәкатьле тормыш юлына. Мәшәкатьле тормыш юлына. Үбинәле әнкәй кулларыңа. Нурбикә Фәтхи кызы Саитованы 80 яшьлек юбилейлы туган көне белән Ихластан Тула өлкәсеннән кызы Кадрия, кияве Хайдар, оныгы Илнар, Эльвира гаиләсе белән котлап, ирегүле сәлам хаты язганнар. Еллар узган саен хатын кызның йөзенә буразналар салып, сырлар исти. Ләкин ул буразналар узган гомерләрнең тирән эзләре булып, бар кылган гамәлләрне, үткәргән кичерешләрне чагылдырган төсле ята. Безнең якыныбыз бик тырыш, бик уңган, акыллы гаиләдә дөньяга килгән. Шуңа күрә үз гаиләсендә дә ул матур тормыш булдырырга омтылып, булдыклы хуҗабикә дә, тугрылыклы хатын һәм газиз әни дә булган. Өстәвенә аны үлеп яраткан әбекәйгә дә әверелде. Яраткан әниебез, менә инде кабат туган көнең җитте. Ләкин монысы гади түгел, ә бик олы. 80 яшьлек ул. Рәхмәт сиңа әниебез, әбекәебез, төн йокыларыңны йокламыйча, безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә, күзләреңдәге бәхет очкыннарын саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртәң синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Әтиебез соңгы еллар авырый башлады. Ләкин син аңа тиешле тәрбия биреп караганга күрә Аллага шөкер. Без сагынышып кайткач, икегезне дә исән килеш күрә алабыз. Олыгайганыңны сизмәдек тә, ләкин Аллаһ Тәгалә башка юбилейларны да каршыларга язса иде. Безгә әле күп тапкыр ачык туган йортка кайтырга насыйп кылсын. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа, сөеклем. Кем язган тормыш китабын? Барысыныкы төрле. Булмый ул тиез генә дә һәр вакыт аллы-гөлле. Сикәлтәләр күп очраттың, әнкәй, үз гомереңдә. Яшисең сынмый, сыгылмый, шатлыгыма бүген дә. Ихластан сиңа телибез саулыклы гомер алда.
Сандугачлар сайрасыннар сиңа диеп алтаңда. Бәрәкәтле, тыныч картлык көтсен иде әнкәем. Алда яңгырар җырларым булырлар бүләккәем. Кадерле Нурбикә Фәтхиевна, бала оныкларыгыз һәм барча якыннарыгыз да сезгә дип җыр сайладылар. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Күктен таралыштык, тормыш җиле каккан чагында. Яр әле сагынып кайтыр өчен, әниләр бар туганы яда. Яр әле сагынып кайтыр өчен, әниләр бар туганы яда. Yıllar kuvabızla yığılmazsa teke kıyada. Yaptırtırlar gidip köngüllerini, әниләр бар туганы яда. Yaptırtırlar gidip köngüllerini, әниләр бар туганы яда. Yazmış karşımıza sırau kuyada. Yar eli dığa kılıp durur, әниләр бар туганы яда. Yar eli dığa kılıp durur, әниләр бар туганы яда. Kaytır işin, әниләр бар әле dünyada. Әниләр бар туганы яда. Яр әле сагынып кайтыр өчен, әниләр бар туганы яда. Әниләр бар әле dünyada. Чираттагы кытлау хаты кабат Нурбикә Фәтхи кызы Саитова өчен яңгырый. Бу юлы Ульяновск шәһәреннән килене Мөнзилә Камиловна, оныклары Раилә, тормыш иптәше Радик, оныкчалары Амир һәм Рената, оныгы Раил, тормыш иптәше Гөлүсә, оныкчасы Алинаның җылы теләкләрен укып китәм. Яраткан кешебез безнең. Бүген бәйрәмең көнне шатланабыз да, моңсуланып та куябыз. Без бит синең иң якын бала оныкларың. Янәшәңдә үскәннәрең идек. Кызганыч, әтиебез, улың Ринат бүген безнең белән бергә шатлана алмый. Ләкин синең түзем йөрәгеңне җылытыр өчен без рәхмәт һәм хөрмәт сүзләре язып китәргә булдык. Чәчләреңә шаллар йөгереп, йөзләреңә җыерчык бураннары яткан. Булар барысы да синең күргән кайгы-хәсрәтле мизгелләрең. Балаларыңны, оныгыңны да җирләүне үз башыңнан кичердең. Әтиебез, бабабызны ярдәме аркылы без янәшәңдә булу сәбәпле дә сынмадың, сыгылмадың. Бар яклап безгә дә үрнәк күрсәтеп яшәдең. Бүген дә без кайткач, безне җылы күңелең белән каршылыйсың. Сезнең янәшәгезгә гел кайтасы килеп тора. Кадерле, газиз, сөйкемле, сөекле әнкәй, әбекәебез. Без сине барлык балаларың бергә җыелып, бүгенге бәйрәм көнең белән котлыйбыз.
озак яшә. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Без сине яратабыз, яратачакбыз һәм яратырбыз да. Рәхмәт сиңа, әнкәй, яшәгәнең өчен. Рәхмәт сиңа безне яшәткәнең өчен. Балам диеп, күз нурларың жәлләмичә кайткан сайын назлап, сөеп йоклатканың өчен. Тәгәри күземнән яшьләр, кайгылардан түгел ул. Әбиемнең туган көне, яшьләрем сәбәбе ул. Өйрәттең дә бар нәрсәгә, бирдең киңәшең һәрчак. Искә төшә әби назы, гөрләп үскән балачак. Күзләреңдә синең яшьләр һаман, бу шатлык яшьләре түгелме? Әйдә инде шатлыкка күмиек бүгенге бәйрәмең көнеңне. Синдәй гүзәл әниләр бик сирәк туалардыр безнең дөньяга. Өләшәсең бар йөрәк җылыңны, бала онык һәрбер туганга. Югалтулар кичерүе сындырмасын, шатлыклар җитәрлек булсыннар. Бүген шаугыр килеп өебезгә, бар туган дусларың тулсыннар. Рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр, син лайык иң матур сүзләргә. Мең яшә әнкәем, бары шатлык белән, өләшеп тик бәхет безләргә. Хөрмәтле Нурбикә Фәтхиевна, бала оныкларыгызның игътибарын һәм ихтирамын тоеп, алда да гомер итегез. Бәхетле булып, матур яшәгез. Инген нигезләре белмим кайчан микән салынган. Үзең белән бергә картайгандыр, калышмыйм дип синең артыңнан. Ишек ачып килеп керсәм әгәр, һәр чагың тула нур була. Чөнки шушы өйдә дугаларым әби синең телдән укыла. Узгалтмагыз дисең үз өйемнән, бу нигездә узды гомерем. Кайчан гына гөжләп торган иде, яшәп калдың хәзер бер үзең. Ишек ачып килеп керсәм әгәр, һәр чагың тула нур була. Чөнки шушы өйдә дугаларым әби синең телдән укыла. Юатырдай сүзләр табып булмый, әллә инде телем бәйләнгән. Яшь чагыңда калын таланмарың, бүген ак мамыкка әйләнгән. Ишек ачып килеп керсәм әгәр, һәр чагың тула нур була.
шушы үйдә дұғаларым әби синең телдән укыла чөнки шушы үйдә дұғаларым әби синең телдән укыла әби дұғаларың укыла Нурбикә Фәтхи кызы Саитовага 80 яшьтәге юбилее уңаеннан кайын энесе Мәүлет Исмаилович, Әлмәт шәһәреннән кызы Асия, оныгы Ләйсән, улы Камил, килене Зәкия, оныгы Римма, тормыш иптәше Фәнис, оныкчалары Данис һәм Амина, оныгы Алмаз да иң җылы теләкләр язганнар. Нурбикә апабыз безнең бик кадерле, хөрмәт иткән туганыбыз. Ул абыебызның тормыш иптәше буларак безгә дә гомере буе өлкән алмай булып, хәленнән килгән кадәр эше белән дә, сүзе белән дә ярдәм итте. 80 яшенә ул 80 төрле шатлык, кайгы, хәсрәт тә татып иреште. Безнең апабыз барлык кешене дә тышкы матурлыгы, эчке халәте, сабыр холкы, тыйнаклыгы белән сыкландырып тора. Бер вакытта да ямсыз сүзләр белән тәмсезләнмичә, бары тик яхшы гамәлләр генә кылып, якыннарына кулыннан килгәнчә ярдәм итеп, җылылык өләшеп яши ул. Без кайчан гына килмиек, үз балалары шикелле бик җылы каршы ала. Пешкән ашы да, яккан мунчасы да уртак аның. Барысы өчен дә рәхмәт укып, бәйрәмендә бары саулык, сәламәтлек, бәхет, шатлыклар телибез. Балаганыкларының кадер-хөрмәтенә күмелеп, якыннарының игелеген күреп яшәсен иде. Алиҗан абыебыз белән тигез гомер итсеннәр. Без аны бик яратабыз. Язмыш дигән зәһәр зат ул төрле хәлләр татытты. Бер күтәреп бастырды да, яңадан бер егытты. Тик сынмадың, сыгылмадың, алга атладың торып. Бүген туган көнең килә, куйдың табыннар кырып. Оныклар эзелеп ярата, балалар рәхмәт әйтә. Якыннарың белән бергә яшәүләргә ни җитә? Барыбыз да сыкланабыз, күзләр генә тимәссен. Тормышыңда кайгы, хәсрәт, зинһар якын килмәссен. Бик кадерле безнең өчен син апабыз кешебез. Шуңа кытлап җыр юллыйбыз бүген синең өчен без. Кабул итеп ал да аны, бер туйганчы тыңлап кал. Мәңге шундый матур булып, шундый яшь булып син кал. Хөрмәтле Нурбикә апа, Саитовлар гаиләсе үз хөрмәтләү сүзләрен шундый ук җылы җыр белән дә төгәллиләр. Без дә бу теләкләргә кушылабыз. Әйдәгез, музыкаль бүләкне бергәләп тыңлыйк. Якыннар, дуслар җыелса, дөнья түгәрәкләнә. Теләкләренең иң изгесен бүген сезгә телисе килә. Сәламәтлек, саулык гел ташып торсын, иләрегез